Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Гатаба койбер темалар турында. Битлеклер үз изоляциялау һәм урамга белешмәләр белән чыгу. Бер ел элек Чаллыда COVID-19 белән зарарланган беренче кеше билгеле булды. Шәһәрдәшләр пандемияны ничек кичергән? Көтүп алынган юллар Подсолнухи бистәсендә ниһаять 2 елны төзекләндерү эшләре башланачак. 9000-гә якын кыргый кабан юк ителгән. Татарстанда Африка чумасы белән ничек көрәшәләр? Татарстанда яшәүче 44 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның бер яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 24 март көнне Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 19153 очрагы теркәлде. Аларның 15909-ы терелгән, 40-ы узган тәүлектә. Битлеклер үз изоляциялау һәм урамга белешмәләр белән чыгу. Бер ел элек Чаллыда COVID-19 белән зарарланган беренче кеше билгеле булды. Бу хакта Казан Кремле узган елның 26 мартында гына хәбәр итте. Авырдан тестны 22-се алалар. Ул чакта зарарланган кешенең Барселонадан кайтуы ачыкланды. Шуннан соң ул үз изоляциялауда медицина күзәтүе астында булган. Шул вакыттан бирле бер ел узды. Чаллылар пандемияны ничек кичергән? Хәбәрчебез ачыклады. Беренче COVID-19 очрагы ачыкланганнан соң статистика көн сайын диярлек туллана барды. Авыр һәм беркемгә дә таныш булмаган авыру шәһәрдәшләрнең тормышын икегә бүлде. Үз изоляцияләү, битлек режимы, урамга белешмәләр белән генә чыгу башланды. Дочка тяжело болела, вот ее мама. Было тяжело. Потом летом мы на даче всю весну были. А так сидели дома. С февраля. Тяжело было. Очень тяжело, конечно, страшно на улицу выходить. У меня тем более легким проблемы. В основном в огороде прячемся, когда продукты вот только приезжаем. Күпләр үз сәламәтлекләренә җитди карый башлады. Битлекләр белән беркемне дә гаҗәтләндереп булмый. Һәркемнең кул астында антисептик, кинотеатрларда, кафеларда, җәмәгать урыннарында дистанция саклау. Шуңа да карамасан, шәһәрдәшләрнең күбесе бу катлаулы вакытны файдалы итеп үткәргән. В общем-то, в целом все было неплохо и как-то легко, хотя мы и переболели с супругом. Но, в принципе, все было хорошо. Я даже благодарна где-то этому году, этой пандемии, которая случилась так неожиданно для нас. Я посидела в самоизоляции на работе от завода, и мне так это понравилось, что я уволилась с работы. И вообще у нас все замечательно. А вот как вы перенесли пандемию? Все в порядке, нормально, да, вот, ждем прибавления. Даже не думали о них. Работали, как и работали, ничего не изменилось. Работали с общепита, поэтому все в порядке. Ел дәвамында бөтен дөньяда актив рәвештә вакциналар эшләнде. Прививканы хәзер шәһәрнең теләсә кайсы шифаханәсендә һәм хәтта сәүдә үзәкләрендә ясатырга мөмкин. Вакцинация продолжается. В городе провакцинировано первым компонентом порядка 17 тысяч человек, вторым компонентом 11 545 человек. Работа по формированию листов ожидания и вакцинации продолжается. Также продолжается работа по выходам на предприятия для разъяснительной работы с населением. Табиблар COVID-19 әле шигенмәде дип кисәтә. Шуңа күрә куркынычсызлык чараларын үтәүне дәвам итәбез. Һәм тиздән коронавирус инфекциясе үткәндә калыр дип өмет белән яшибез. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Бер ел эчендә Татарстан урманнарында 9000-гә якын кыргый кабан юк ителгән. Алар Африка чумасын төп таратучылар булып санала. Авыру чыганаклары Татарстанның 3 районында табылган. 2020 елның декабрендә Түбән Кама милли паркы территориясында кыргый кабан мәетләре табылган. Экспертиза барышында аларның бу авыруы белән зарарлануы ачыклана. Бәхеткә кешеләр һәм башка төр хайваннар өчен Африка чумасы куркыныч тудырмый. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Республика территориясында Африка чумасының барлыгы 6 очрагы теркәлгән. Алабуга һәм Әлмәт районнарында берешәр, 4-се Зәй районында. Хайваннарның әлегә куркыныч авыруны кайдан эләктерүләре турында берничә вариант бар. Әлегә сәбәпләр ачыклана. Белгечләр сүзләренә караганда, кыргый кабаннар тәүлек эчендә 80 километрга кадәр йөгерә ала. Единственный выход, мы считаем, по минимуму кабанов мы должны отстрелять. Ну, и кабаны в то же время единственный вид. Во-первых, их полностью уничтожить невозможно, и они очень быстро восстанавливаются. Поэтому
отстрел кабанов нужно продолжить, поскольку особи из имеющихся неблагополучных пунктов могут перемещаться на другие территории. Шолда да қырғи қобанар орасында Африка чумасын таралану контрольда тотық күшейтілді. Ветеринарларда шақсы йортларда яшаушылардан даими рәвішті доңғызларының бош сонын текшірулерін, мониторинг алып баруларын, антитеншіклер булып-булмауға пробулар алуны сұрыйлар. На сегодняшний день по городу Набережной Челны поголовье свиней небольшое, поэтому свинопоголовье постоянно проверяется на африканскую чуму свиней. Кровь проверяется в лаборатории Казани, республиканской ветеринарной лаборатории. Продукция, которая поступает из свинины, постоянно проверяется на африканскую чуму свиней. С начала года всего проверено 480 проб. Все продукции отрицательно, все хорошо. Барлык кирәкле таләпләрне сәнгать предприятиеләре дә, шәхси хуҗалыклар да үтәргә тиеш. Халыкка рөхсәтсез башка төбәкләрдән хайваннар да, кош-кортлар да алып кергә ярамый. Татарстанда кабаннар сонын 2011 елдан бирле контрольда тоталар. Кош гриппына килгәндә исә әлеге хәле яхшы. 1 суббота апреля открывается любительская охота весенняя охота на пернатую дичь. И сейчас мы будем инструктировать охотников, которые получают разрешение. Хәзер шәхси хуҗалыкларда йорт кошлары сатып ала башлыйлар. Ветеринарлар аларны лицензияләре урыннарда һәм тиешле документлары булганда гына сатып алырга киңәш итә. Лилия Гатина, яңалыклар. Юллар булырга тиеш. Подсолнухи бистәсендә шушы көннәрдә шулук исемдәге урамны һәм машина төзелеше урамын төзекләндерү эшләре башланачак. Җирле халык әлегә шуңа да шат, алар кичкенә генә җиңүгә шатлана. Чөнки алар юллар өчен инде 10 елга якын көрәшә. Исегезгә төшерәбез, Әҗмәкәй авыл җирлегенең Подсолнухи бистәсендә җирләрне 2012 елда күп балалы гаиләләргә бирә башладылар. Хәзер бу инде тулы торак пункт булып тора. Әмма әлегә кадәр бирдә бер генә асфальт юлда юк. Һәм менә ниһаять күп елы көрәштән соң һәм төрле инстанцияләр буенча йөрүләрдән соң эш урыныннан кузгалып китте. Подсолнухи бистәсендәге юллар көйсез теләк түгел, бу тормыш өчен мөһим. Язын һәм көзен юллар пычракка әйләнә. Җирле халыкка хәтта янгынны үзләренә сүндергәннәр, аннары бар кеше белән бергә батып калган янгын сүндерү машинасын итеп чыгарган. Бирдә ошыгыч ярдәм дә, такси да уза алмый. Күп балалы гаиләләр барлык проблемаларны да үзләре хәл итә. Жители на самом деле сейчас испытывают очень большие затруднения. Соседи писали, у нас есть общий чат, какие проблемы у них возникают. Была проблема со скорой, которая не могла проехать до адреса. Проблема еще в том, что такси сюда не ездят, они отказываются ехать, потому что знают, какие здесь дороги, какие условия. Юллар проблемасы ниһаять хәл ителә башладан, әмма әлегә нибары 2 генә төзү планлаштырыла. Но поселок очень огромный, здесь очень много улиц, закутков, и хотелось бы, конечно, чтобы любой житель имел возможность все-таки не пешком там километр идти до своего дома в сапогах, в резиновых, а чтобы могли люди все, конечно же, до своего дома свободно добраться. Суд йөкләмәләрне үтәү өчен Тукай район администрациясенә 1 сентябрьгә кадәр кичектерү биргән. Юллар төзү эшләре узган елның көзендә үк башланып китте дип сөйләде Подсолнухи бистәсендә яшәүчеләр. Ул чакта бирдә җирне әзерли башладылар, әмма соңрак акча җитмәү һәм кыш җитүгә сылтап Тукай районы хакимияте эшләрне туктатты. Нам до этого сообщали, что якобы все 50 миллионов потрачены как на проект, так и на строительство дороги. Вот сейчас ситуация, вот сами видите, у нас получается здесь вырыли они вот этот котлован, вот мы тут он чернозем по разные стороны, вот, и он потихоньку этот котлован, как видите, затопляет. Выяснилось также из последних комментариев Тукайского района, что деньги, оказывается, не все были потрачены в прошлом году, еще часть средств осталась. Быел юл катламын җәю планлаштырыла. Эш күләме республика бюджетыннан бүлеп бирелгән акчаларга бәйле булачак дип аңлатты подрядчы. 2 урам төзелешенә 308 миллион сум акча тотылачак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Александр Кощеев, яңалыклар. Җәмәгать туклануы азык-төлек товарлары, шулай ук азык-төлек сәнгать предприятиеләре өчен кайнар элемтә ачылды. Казан һәм Татарстан Республикасының әлеге оешмалары хезмәткәрләре сорауларына Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсенең туклану гигиенасы буенча күзәтчелек бүлеге белгечләре җавап бирәчәк. Кайнар элемтә оештыруның максаты гражданнарга әлеге тармакка кагылышлы дөрес мәгълүматлар бирү. Барлык теләүчеләр белгечкә 23 марттан 26-сына
кадәр 8-843-273-76 номер бойынша мөрәҗәгать итә ала. Шалтыратулар иртәнге сәгать 10-нан 16 сәгатькә кадәр кабул ителә. Бу сезгә ишеткәнсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35. Ищите сиделку для близких? Тысячи жителей Татарстана выбирают для своих родителей Центр содействия. Не разрывайтесь между семьей и тяжело больными родителями. Мы поможем, даже в самых сложных ситуациях. Наша работа – забота о ваших близких.